Assalamu alaikum muhterem milletteşler, siz Tataristan Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат дөньяга сибелеп яшәгән милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен яктырту. Бүген безнең программада Казанда 14-нче Халыкара мөселман киносы фестивале башланды. Быел Чыңгыз Айтматовның 90 еллыгы, шуңа күрә без бер программаны нәкъ менә аның фильмнардан җыйдык та һәм монда фестивальгә килгән кешеләрне шул фильмнарны күрсәтеп сөендерербез дип уйлыйм. Яшь рәссам Регина Мустафина һәм аның иҗаты хакында үз хәбәрчеләребез. Минем хыял иптәшләр белән ашарга художественный школны, өйрәтергә музыкальный направлениедан, кружоклар разнообразный. Минем районда ул юк. Монреаль шәһәрендәге милләттәшләребез хакында Гөлия Садыйкова. Biz Монреальдә Канадада зурлыгы буенча 2нче урындагы шәһәр ул. Атамасы без басып торган шәһәр үзәгендәге Монт-Рояль тауыннан француз телендә ул Монт-Реаль дип яңгыраган. Тарихи кадр сәхифәсендә Рәмиевләр нәселе. Рәмиевләрнең иганәчелек эше шактый мәгълүм. Кергән табышка алар татар язучыларының әсәрләрен бастырганнар, дистәләрчә мәктәпләр тотканнар. Татар студентларына матди ярдәм күрсәткәннәр, мәчетләр төзегәннәр. Казанда 14-нче Халыкара мөселман киносы фестивале башланды. Инде күркәм традиция буларак ул ел сайын сентябрь башларында үткәрелә. Бәйге программасына дөньяның 56 иленнән килгән 967 гариза арасыннан сайлап алынган 65 фильм кергән. Араларында Татарстан режиссерлары төшергәннәре дә бар. Бу 16 фильм бәйге программасының төрле номинацияләрендә катнаша. 14-нче Халыкара мөселман киносы фестиваленең беренче көне ниләр белән истә калды? Киләсе видео язмадан белербез. Быел Халыкара мөселман киносы фестивале Казанда 14-нче тапкыр үткәрелә. Ел саен әлеге чарага төрле илләрдән килгән күп санлы гаризалар кабул ителә. Быелгысы да искәрмә түгел. Фестивальгә 56 илдән 1000гә якын гариза килгән. Быелгы фестивальнең беренче үзенчәлеге бар. Шуларның берсе Быел Чыңгыз Айтматовның 90 еллыгы, шуңа күрә без бер программаны нәкъ менә аның фильмнардан җыйдык та һәм монда фестивальгә килгән кешеләрне шул фильмнарны күрсәтеп сөендерербез дип уйлыйм. Беренче көнне Чыңгыз Айтматов әсәрләренә төшерелгән фильмнар күрсәтелде. Аңа багышланган Саякбай 20нче гасыр гомере фильмы фестивальне ачып җибәрде. Мисыр, Америка Кушма Штатлары, Төркиянең танылган актерлары Казанда очрашты. Тәкъдим ителгән фильмнарга тамашачының инде үз фикере. Ике фильм карап чыктым. Моның берсе Шри-Ланканыкы һәм мондагы хәерчелекнең, авырлыкның һәм без менә Татарстан кешеләренең бик бәхетле икәнбез. Шушыны күрсәтүе белән ул бик күп кешеләргә ошар да һәм уйландырыр да дип уйлыйм. Менә бу бүтән идеясе, бүтән максаты менә шу фестивальне үткәрү. Бу безнең мөселман дөньясының, ислам дөньясының, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлламның өйрәтмәләрен өйрәтү белән безнең бүтән дөнья халкын агартуыбыз. Моның нигезендә, максатында ниятендә шушы ята дип уйлыйм мин, һәм шуңарга мин бик нык ышанам. Фестивальне без җиллар буе көтеп торабыз, мөселман киносын. Без өебездә телевизор бөтенләй карамыйбыз. Татарстан киносы үсеш чоры кичерә. Быел 2 фильм конкурсның төп номинацияларында: кыска метражлы нигез ташлары һәм Мулла фильмы. Без Туфан Миңнуллинның әсәре буенча язылган сценарий. Режиссерлары, фильмның режиссерлары Рамил Фазлыев һәм Амир Галискаров, продюсерлары, генеральный продюсер Миләүшә Ләбибовна Айтуганова һәм продюсеры Марат Ахмедшин. Бу фильмда шулай ук безнең Россия артисты уйный, актер уйный Марат Башаров та катнаша бу фильмда. Милли фильм номинациясының шикләре киңәя. Былтыр барлыгы 10 фильм булса, быел хөкемдарлар һәм тамашачы хозурына 15 кино тәкъдим ителә. Быел чыннан да бик күп фильмнар булды Татарстаннан, 32 фильм. Менә шуңа күрә без инде милли конкурска 10 түгел, 15 фильмны тәкъдим иттек. Аерым алганда әйтәсем килә нәкъ менә шул яшь режиссерлар турында. Чөнки безнең институтта факультет бар, кино һәм телевидение факультеты. Менә шунда бу факультетны тәмамлаган
һәм актив рәвештә эшли башлаган режиссерларыбыз быелгы фестивальгә бик күп фильмнар тәкъдим итә. Шуңа күрә мин бик сөенәм бу әйбергә. Димәк, Татарстан киносының киләчәге бар. Конкурс программасына 65 фильм кергән. Быелгы фестивальнең жюри әгъзалары Төркмәнстан, Алжир, Кыргызстан, Төркия, Россия, Италия, Үзбәкстан, Мисыр, Тунис һәм Америка Кушма Штатларыннан килгән кинорежиссерлар, халык артистлары, атказанган сәнгать һәм дәүләт эшлеклеләре. Быелгы фестиваль үз иченә берничә форумны сыйдырган. Аларда кинога бәйле мәсьәләләр күтәреләчәк. Яшь режиссерлар эшләре белән танышуда булыр дип көтелә. Роза Диатуллина, Татарлар, Казан. Табигать күренешен киндер туқымага төшереп кайтып килеше. Регина Мустафина кичкенәдән рәсем сәнгатенә гашыйк. 3 яшеннән кулына карандаш алган. Алма агачынан ерак төшми диләрме? Бу яктан талант нәселләрендә бар. Яшь рәссам һәм аның иҗаты хакында үз хәбәрчеләребез. Минем әткәй укыган да булган, булай үзендә дә сәләт булган инде. Укырга барган. Элек Ленинград инде, һәр Санкт-Петербург, шунда укып кайткан. Узак түгел инде, но теге беренче белемнәрне шунда алган. Булай кулы да гайбәт ясаган. Шуның белән безгә дәгән әзрәк тамды инде шул нәрсәгә рәсем ясаулары. 3 туганбыз, 3 авый, 3без дәгән булдырая инде. Шул әткәгә карап, кайчан хисләр килеп китә инде. Шуны утырасың, кыз белән менә хәр. Аны бүтән каләмнәре, ниләре, бүтән әйберләре бар бит инде, краскалар ниләре. Утырасың тоже кайчан да. Икесе дә табигать күренешләрен төшерергә яраталар. Ә инде кешеләрен ясый калсалар, портретлар түгел, ә хәрәкәттә мавыгып нидер эшләгән мизгелләрен тотып алырга тырышалар. Айдар буш вакытлары булганда гына кулына помала алса, Регина рәсем сәнгате белән җитди шөгыльләнә. 7-нче классларда менә профессиональ укысым килә ди. Барасым килә ди. Инде яздык инде без аны школа искусств номер 2 имени Чайковского. Укытучылары бик әйбәт булды. Ошатып җирдеп занятияларны. Анда 3 ел укып таныклык алып чыга. 9-нчы класстан соң педагогия көллиятенә керә. Игелекле һөнәр сайлый. Теләге балаларга рәсем сәнгате юнәлешендә белем бирү. Бу җәйдә Регина Казанда булып, Кол Шариф мәчетен язарга рухланып кайткан. Яшь рәссам гуаш, акварель белән ясарга ярата. Элегрәк аңа әтисе киңәшләрен бирсә, хәзер техника ягыннан Регина Айдарны өйрәтә. Помала белән генә ясап калмый, әтисе моңа кадәр ишетмәгән ысуллар белән таныштыра. Минем любимый предмет мастихин называется. У меня бигрәк ушыйды. Техника интересная, мазоклар интересный была. Мастихин белән масло, гуаш бара. Мастихин көрәкчек белән язылган пейзажлары берничә. Бүлмәсен үзе язган картиналары бизи. Бигрәк тә диңгезне сурәтләргә ярата. Картиналарның берсендә мул шулман да бар. Узган ел Регина Удмуртиядә татар кызы бәйгесе уңаеннан илган ителгән рәсем конкурсында да катнаша. Яратып, рухланып яза. Автопортрет булды инде. Пыталась передать татар кызының байлыгын. Мине татарскую кухню, татарский народный костюм, татарскую литературу. Тырыштым күрсәтергә. Рисунокта, рәсемдә. Тырышкан һәм булдырган. Милли рухлы чын татар гаиләсендә үсүе ярдәм иткән. Мустафиннар гаиләсендә әби тәрбиясе дә зур роль уйный. Әби безнең булыша тәмле ашаулар пешергән национальный. Бәлеш, менә эшпичмак, кыстыбый, бергә Регина белән ясыйбыз. Малай безнең укырга тырыша, арабскийны укый. Шулай итеп менә бергәләп гаилә булгач, бергәләп бер-беребезгә терәк булып тырышабыз яшәргә. Регина сәнгать юлын сайласа, Булат дингә тартыла. Ул Ижауның 97 санлы мәктәбенең мөселман классларында белем ала. Әтиле улы Мустафиннар мәчеткә дини бәйрәмнәргә бергә йөриләр. Регина Кол Шариф мәчетен язып бетергәч, энесенә бүләк итәргә теләде. Урыны
Киштәдә изге китап булган бүлмә диварында эленеп торырга тиеш дип саный. Онытырга ярамый динне. Динне телне онытырга ярамый. Мин үзем Татарстаннан, татар авылыннан, татар мәктәбендә укыдым. Балалар белән сөйләшәбез гел татарча. Регина мәктәптә татар теле дәресләренә йөргән. Булатларның уку программасында да туган тел бар. Мустафиннар балаларының һәр башлангычын хуплап каршы ала. Иң мөһиме яхшы эш булсын ди Айдар. Минем хыял иптәшләр белән ашарга художественный школны, өйрәтергә музыкальный направлениедан, кружоклар разнообразный. Минем районда ул юк, поэтому телимен ашарга. Яшь рәссам якын киләчәктә талантын балаларга багышларга тели. Әлбәттә, үзенең дә матур картиналары туып торыр. Иҗатына карап кеше соклана, илһам ала икән, бу инде үзе зурбая ди Регина. Ижаудан Фанзилә Зиядинова, Назир Нуманов, Татарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Монреаль шәһәрендәге милләттәшләребез хакында Гөлия Садыйкова. Без Монреальдә Канадада зурлыгы буенча икенче урындагы шәһәр ул. Атамасы без басып торган шәһәр үзәгендәге Монт-Руаяль тауыннан француз телендә ул Монт-Реаль дип яңгыраган. Тарихи кадр сәхифәсендә Рәмиевләр нәселе. Рәмиевләрнең иганәчелек эше шактый мәгълүм. Кергән табышка алар татар язучыларының әсәрләрен бастырганнар, дистәләрчә мәктәпләр тотканнар, татар студентларына матди ярдәм күрсәткәннәр, мәчетләр төзегәннәр. Истәлекләр, хатирәләр сандыгын актаруыбызны дәвам итәбез. Игътибарыгызга безнең архивларда сакланучы иң кадерле видеоязмаларыбыз. Бүген юлыбыз Канаданың Монреаль шәһәренә. Канадада зурлыгы буенча икенче урындагы кала ул. Рәсми тел француз теле. 5 миллионга якын халкы бар. Алар арасында безнең милләттәшләребез дә яши. Татар оешмасы эшләп килә. Теманың дәвамы Гөлия Садыйкова әзерләгән видеоязмада. Без Монреальдә Канадада зурлыгы буенча икенче урындагы шәһәр ул. Атамасы без басып торган шәһәр үзәгендәге Монт-Руаяль тауыннан француз телендә ул Монт-Реаль дип яңгыраган. Монреаль дөньядагы тормыш өчен иң уңайлы булган шәһәрләр арасында алдынгы рәтләрдә. Аны Канаданың мәдәни башкаласы дип тә йөртәләр. Ә күптән түгел ЮНЕСКО Монреальне дизайн шәһәре дип атады. Монреаль шәһәренә нигез 1642 елда салына. Без менә хәзер аның тарихы, архитектурасы, традицияләре сакланып калган урында, ягъни Монреальнең иске шәһәр өлешендә. Канадада табигать Татарстанныкынан әллә ни аерылмый. Биредә дә каеннар, юкәләр, мең яшәр имәннәр үсә. Һәм барыбызга таныш өрәңге агачлары да күп. Өрәңге Канаданың символы, байрагында да урын алган. Байрактагы өрәңге яфрагы милләтнең бердәмлеген ассызыклый. Ә Канада ул гомумән күп милләтле, күп мәдәниятле ил. Алар арасында татарлар да үз урыннарын тапканнар. Монреальдә 200-гә якын милләттәшебез гомер кичерә. Кала буйлап сәяхәткә безне җирле татар оешмасының яшь активистлары Илхан һәм Камилә алып чыктылар. Алар Монреальдә туып үскәннәр. Бәкер хат Монреалда. Кешеләр беләләр ничек hayatны
яшәргә, яраталар спорлар эшләргә, яраталар музыкаларны тыңларга, яраталар фестивальләр бик күп бар монда. Монда jazz festival бар һәр яз вакытында, comedy festival бар, кешеләр шакалар эшлиләр. Соңга башка Grand Prix да бар монда, хоккей бек уйныйлар, спорлар, сокерлар яз вакытында уйныйлар. Herkes бек активный монда. Монда французча сөйләшсәң бек булыша эш табарга. Монда Кебекта французча сөйләшәләр күп кеше. Кирәк шул телне белергә, эш эшләргә теләсәң. Илхан инде университет тамамлаган, маркетинг өлкәсендә эшли, Камилә әле күллияттә укый. Икесе дә татар телендә иркен аралашалар. Илхан 2014 елда Казанда узган халыкара татар теле олимпиадасында катнашкан. Камилә дә калышмый. 2015 елда бардым олимпиада татар теленнән беренче урынны алдым. Миңа бик ошады, беренче тапкыр Казанга барып килдем. Ул шундый матур шәһәр, яңа шәһәр. Күп татарлар белән күрештем. Татар телен сакларга кирәк. Син татар булсаң, татар телен өйрән. Минем әнием бәләкәй чакта минем белән татарча сөйләшәдер. Һәм әтием белән шулай мин татар телен сакладым. Üç tел сөйләшәм, татарча өйдә өйрәндем, аиләм белән сөйләшеп, әби бабаларым белән сөйләшеп, бу татар җәмгыятебездәге кешеләр белән сөйләшеп. Мин французча да сөйләшәм, мәктәптә өйрәндем, һәм дә инглишчә сөйләшәм. Шәһәр белән танышып йөргәннән соң көн кичкә авышкач без кунакчыл татарларыбыз янына юл алдык. Фармида апа йортында безне мул табын белән көтеп торалар иде. Инде танышыйк. Әтимнең әтисе ул Липседән, әниемнең әти-әниләре улар Саратовтан. Менә 30-нчы еллар анда коллективизация булган, раскулачивание шул вакытта инде үткәннәр Кытайга, шуның белән Кытайда. Мин инде Кытайда тулдым, Кылчада. Вот, анакәен 59-нчы ел кайттык Казахстанга, шунда үстем, шунда инде университет бетереп, доктор булып, шунда эшләдем. Инде бер көн нишләптер, ризык тартып, шунда килдек. Зур гаиләдән без 7 бала идек. Әтибез шул ягында бик стрит иде, бик. Капкадан кирдеңме? Татарча гына сөйләшәсең. Анда чыгып Кытайча сөйләшсәң дә, ни телдә сөйләсәң килә, шуны сөйләш дип. Өйдә татарча гына сөйләшә идек, Кораннар укыйды. Инде танышуыбызны дәвам итик. Илмира ханым Сөләйманова Канадага 1995 елда Ташкенттан күченеп килгән. Әтисе ягыннан бабалары Казаннан, әнисе ягы Оренбургтан. Бүген сеңлем һәм 97 яшьлек әнием дә Канадада ди ул. Татарлар белән беренче очрашу көтелмәгәндә була. 99 елда без үй алдык. Бер кибеткә бардык, шул игә бер нәрсә алырга. Карасам, китеп барсам, минем алдымда 2 иркәк, яшь бала татарча сөйләп киттеләр. Мин авызым ачылып калды, аркаларына йөгердем. Шул алар белән таныштым кайын. Зуфарның хатыны Филзира. Ул шул көне миган шалтыратты. Шул башланды кайын. Талипны да белдек, Дәйләне дә белдек. Без кайын бик күп эшләдек, инде хәзер җәмгыятебез гаилә кебек. Монреаль татар оешмасына бүген инде мәрхүм Талип абый күдәки нигез сала. Зөфәр абый Хамадьяров оешмада беренче көннән үк тумышы белән Башкортстанның Чакмагыш районыннан армиядан соң Алматага барып төпләнә. 1995 елда Канадага күченәләр. Гомере буе заводта эшләгән. Беренче чордагы татарларны берләштерү җыю тарихында яңартып алды. Менә беренче тапкыр без тау башына мендек 95 елны. Шунда берничә семья җыелышып, сөйләшеп, күңел ачып, чәй эчеп кайтып киттек. Шундый күңелле булды. Икенче елны
96 елында тоже шунда ук мендек. Шуннан китте инде менә татарлар үзебезнең бергә. Ана зурайып барабыз менә хәзер, Аллага шөкер. Иң мөһиме эшебезне тапшырырлык, үз ана телендә сөйләшә белгән яшь буын тәрбияли алдык диялар. Бөтен дөньядагы татарларга үз теләкләрен дә җиткерделәр. Күбрәк аралашырга кирәк һәм безгә. Икән безнең балаларыбыз менә бер-берсен очратса, шундый яхшы була. Шул бөтен дөньяда шундый татар халкы күтәрелсен. Кайда булсак та исән саулык. Гөлия Садыйкова, татарлар, Монреаль, Канада. Тарих битләрендә фотосурәтләргә уелып калган татар халкы тарихын барлавыбызны дәвам итәбез. Бүген без сезгә бик затлы Рәмиевләр нәселе турында сөйләрбез. Аларның һәр буынында дөньяга танылган милләттәшләребез бар. Кулъязмаларда Рәмиевләр нәселе Казан ханлыгы чорына килеп тоташа. Сүзебезне 1770 елда Минзәлә өязеннән Башкортстанның үзәгенә килеп урнашкан Исмәгыйль Рәхимкул улы Рәмиевнең Закир улыннан башларга булдык. Дәртмән тәхәллүсе белән татар халкына танылган Закир Рәмиев 20 гасыр башының бөек татар шагыйре, җәмәгать шилкесе. Алар абыйсы Шакир белән Россиядә танылган алтын табучылар нәселеннән булалар. Рәмиевләрнең иганәчелек эше шактый мәгълүм. Кергән табышка алар татар язучыларының әсәрләрен бастырганнар, дистәләрчә мәктәпләр тотканнар, татар студентларына матди ярдәм күрсәткәннәр, мәчетләр төзегәннәр. 1905 елдан Шакир белән Закир Рәмиевләр Оренбургта матбугат чыгару эшен башлыйлар. 1906 елда мөхәррире Фатих Кәрими булган Вакыт гәзите, 1908 елдан мөхәррире Риза Фәхретдин булган Шура журналын чыгара башлыйлар. Бу ике басма да 1918 елда ябыла. Октябрь инкыйлабыннан соң типографиясын, алтын прискаларын яңа хакимияткә тапшыра. Шәхси китапханәсен әрәм итеп яндырып бетерәләр. Закир Рәмиев 1921 елда вафат була. Хатыны Мәхүб Җамал белән алар 8 бала үстергәннәр. Иң олысы Искәндәр. Сәләтле бала булганы аркасында аны Петербург гимназиясын тамамлаганнан соң Алманиянең Фрейберг академиясына укырга җибәрәләр. Империалистик сугыш башланыр алдыннан ул илгә кайтып, атасының прискаларында эшли. Россиягә кайткач Искәндәр Мурза нәселеннән булган Шәрипзада Дашковага өйләнә һәм аларның 1918 елның 1 маенда Бәшир исемле малайлары туа. Ул атаклы совет уйлап табучысы галим, Советлар Союзында башлангыч санакларны Стрела Урал-1 эшләүчеләрнең берсе. Техник фәннәр докторы, Сталин премиясе лауреаты. 17 яшьтән уйлап табучылар оешмасына кабул ителә. Атасы кулга алынгач, аңа Мәскәүнең энергетика институтының 2нче курсыннан укып йөргән җиреннән ташлап китәргә туры килә. 1940 елны Мәскәүдә Үзәк элемтә институтына техник булып урнаша. Сугыш башлангач, Бәшир үз ирке белән хәрби хезмәткә китә һәм элемтә министрлыгының батальонына эләгә. 1944 елны белгечләрне хәрби хезмәттән кайтарырга дигән карар буенча 108 номерлы махсус фәнни тикшеренү институтына урнаша. 1947 елында АКШның беренче СМ ENIAC турында ишетеп ала. Институт директоры академик Берг ярдәмендә санагыч техник өстендә эшләгән Исаак Семенович Брук белән таныша. 1948 елны Бәшир аның лабораториясына инженер-конструктор итеп алына. 1949 елда аны электрон санагыч айланмалары ясый торган 24-нче махсус конструктор бюросының лаборатория мөдире итеп куялар. Соңыннан баш конструктор урынбасары. 1950 елны 24-нче махсус конструктор бюросы эшләп биргән Стрела җайланмасы эшли торган дәнәсе Сталин премиясенә ия була. Стреладан соң Рәмиев Урал-1 машинасына тотына. 1954 елны бу төр санак ясау өчен Пензада заводтага әйләнә. Ул хәзерге Рубин берләшмәсе. Рәмиев биргә баш инженер һәм фәнни тикшеренү институтының фән буенча урынбасары буларак килә. 13 ел буена Урал сериясеннән 16 төр машина җитештерелә. Алар күп очракта чит илләрдәге охшашларын узып китә. 1960 елда ярым үткәргеч базасында Урал-11 һәм Урал-14 ясала башлый. Бәшир Рәмиев 1994 елда Мәскәүдә вафат була.
Бүгінгі менә шулар, хөрмәтле милләттәшләр. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшләргә тырышабыз. Алга таба да хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.